Шығарылышыбызны дүріслеу дәріслері сахифасы білен дәвам етебіз. Шираттағы дәріс босымларыны дүріс қою қағиделеріне бағышлана. Сахифаны Ания Ғибадулина һәм Татарстан Фәннәр Академиясының Ғалимжан Ибрахимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Ринат Сәфәров алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Дөрисләү дәресләрен башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышыбызның темасы басым. Татар телендә ул соңгы җиккә төшә дигән кагыйдә бар, ләкин бу кагыйдәнең искәрмәләре бик күп. Алар турында без даими белгечебез белән сөйләшәбез. Ринат әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Бүгенге темага әзерләнгәндә игътибар иттем инде. Ике җөмләнең берсендә басым берничектә соңгы җиккә төшми. Аңлатып китегез әле. Татар телендә гомуми кагыйдә буенча чыннан да сүзләрдә басым соңгы ижеккә төшә. Бу күбесенчә үзебезнең татар сүзләренә, үз тума сүзләргә, алынма сүзләргә кагыла. Ләкин татар басымы андый гади генә бер әйбер түгел. Ягъни бөтен сүзләрдә дә соңгы ижеккә төшә дигән сүз ул чыннан да һәрбер сүзне күз уңында тотмый. Бигрәк тә татар басымының үзенчәлеге бар. Безнең басым даими түгел. Ул хәрәкәтчән басым дип атала. Ягъни, мәсәлән, исемнәрдә, фигыльләрдә безнең сөйләшкән вакытта басымны соңгы ижеккә төшерсәк, сүзләргә кушымча кушылган саен басымыбыз да соңгы ижеккә күчә бара. Менә шул аның хәрәкәтчәнлеген күрсәтә. Менә басымның соңгы ижеккә төшмәгән очракларын укытучылар, радио, телевидение эшләүчеләргә әлбәттә яхшы белергә кирәк. Ринат әфәнде, минем хәтта беренче сүзем үк исәнмесез дигән сүз. Ул искәрмә булып чыкты бит инде, әйеме? Әйе, бер уйлаганда искәрмә дип әйтергә була. Менә бу да соңгы ижеккә басымны алмый торган сүзләр рәтеннән санала. Ринат әфәнде, иң күп очрый торган сүзләрне ачыклап киттек инде, кагыйдәләргә дә тукталыйк әле. Беренчеләрдән булып мин ша-шә кушымчасын әйтер идем. Бу иң еш куллана торган кушымчаларның берсе, ул басымны алмый, рәвеш ясаган очракта ул басымны алмый һәм үзеннән соң басымны үткәрми. Менә шундый кызык әйбер бар безнең татар телендә. Мәсәлән, татарча, үзбәкчә, кешечә дигәндә ша кушымчасы басымны алмый һәм үзеннән соң үткәрми. Дайдей кушымчасы да үзенә басымны алмый. Ләкин ша-шә кушымчасыннан аермалы буларак, дайдей рәвешләрдә ясый ала, сыйфатларда ясый ала, хәтта дайдей кушымчасы безнең фигыльләргә дә кушыла. Мәсәлән, инҗедей, әзмәвирдей дигәндә ул исемнәргә кушыла. Әйткәндәй, күргәндәй, гаҗәпләнгәндәй дигәндә фигыльләргә дә ялгана. Бу бәлкем безнең билгеле бер интонация белән әйтүгә дә бәйледер әле, шулай басым күчеп йөрүе, әйеме? Бу чыннан да интонацияга бәйле һәм күп кенә очракта безнең интонация белән басымны бутау бар. М сорау кушымчасына аерым тукталырга кирәк. Ул бик борынгыдан килгән кушымча һәм ул бер вакытта да басымны үзенә алмый. Без сораган вакытта м-гә басымны төшермибез. Фигыльләрдә юклык кушымчасы да басымны үзенә алмый. Бу м һәм мы кушымчалары турында сүз бара. Ягъни килми, ашамый дип әйтү бик татарча булмый. Буйрык фигыльләрдә беренче җиккә төшә дип беләм мин. Кагыйдә буенча дөресме ул? Беләсезме, буйрык фигыльләр турында минем рәсми дәреслектәрдәге кагыйдәләр белән бик фикерем уртак түгел. Чыннан да бер һәм ике ижекле сүзләрдә алай итәргә була. Утыр дип әйтергә була, ят дигәндә ул булай да инде башка урынга төшә алмый. Ләкин 3, 4 һәм күбрәк ижекле фигыльләргә килсәк, анда бик кызык картина килеп чыга һәм ул бик сәер һәм ул бик татарча булмый минемчә. Мәсәлән, кабалан дигәндә шулай дип әйтергә тиеш булабыз гомуми кагыйдә буенча. Тагын берничә генә очракка тукталып китәсем килә. Бу хәбәрлек кушымчалары. Хәбәрлек кушымчалары да шулай ук үзләренә басымны алмыйлар. Укытучымын, журналистсың дигәндә без шулай ук соңгы ижеккә төшермибез. Һәм тагын бер ноктага гына тукталып китәсем килә. Бу шулай ук фигыльләргә кагылышлы әйбер. Фигыльләрдә зат кушымчалары да үзләренә басымны алмый. Килгәнсең, ашыйлар дигәндә, мәсәлән, без соңгы ижеккә төшермибез басымны. Сәхифә безнең азагында берәр нинди канатлы сүзгә аңлатма биреп китәргә сөйләшкән идек сезнең белән. Узган дәрестә ул кирәкле кишерафрак иде.
Бүгін неге сізге аңлатмай беребіз? Бүгін мен сізге тіклі аяқларың білен деген этикет жімлесін әзірлеп келдім. Не үшін әзірледім? Чөнки қайбір матбуғат шараларында тіклі сөзін түплі сөзіне алмаштыру күзетіле башлады. Тіклі сөзі ол аяққа кидеріле тұрған амулет болған қайшандыр. Соңырақ ул амулет үзе юққа шығып, инде ыштан балакларына шул амулетны хәтерләткән әйберләрне тагып ири башлаганнар. Ул инде бәлә казадан саклый, бәхет китерә дип аңлашылган. Һәм килен төшергәндә дә димәк кайчандыр безнең киленнәр төшкәндә аякларына әнә шул бизәнгечме төке кигән булганнар инде каршы алганда, килен төшергәндә текеле аякларың белән хуш килдең дигән кебегрәк җөмлә мәгънә салынган. Гәрчә шулайда моның тарихы безгә билгеле, минемчә мондый әйберләрне үзгәртмичә сакларга кирәк. Уңышлы, хәерле дигән сүз инде әйеме? Уңышлы, хәерле, бәхетле, әйе. Рәхмәт, Ринат әфәнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, дәресләү дәресләренең бу чыгарылышы тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр.